Бүгін халыққа нинде социаль ярдам көрһәтелә. Социаль хезмәткәрләр эшенең әһәмияте нинде? Хаумагыз эфирда интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Бүгенге программабызның кунагы Башкортстан Республикасының изгелек халыкка социаль ярдам күрһәтүдәге директоры Тәгъзимә Габделвәлиева. Хаумагыз. Исәнмесез. Тәгъзимә Мәхмүтовна, шулай итеп, һезнең төп эшегез халыкка социаль ярдам күрһәтү. Бұл социаль ярдам төрләренә нимә инә? Һезгә кемдер гомумән мөрәҗәгать итә? Безнең центрга, безнең үзәккә үзләре теләгән кешеләр, барысы да мөхтаҗ булган кешеләр безнең ярдәмдә. Без инде аларның мөрәҗәгате буенча нинди телиләр алар услуга оказывать иткәнебезне шушында эшлибез. Бездә урысча әйткәндә утвержденный стандартами тарифы, бәясе бу услуганың ни хак икәнен белеп, ана шушылы кешеләр инде үзләре безнең белән сөйләшеп, аларны иң беренче без признавать итәбез республиканский центрда. Мөхтаҗ дип, алар действительно безнең нинди аларның теләкләре бар, мөрәҗәгать итәләр безгә. Шуны аларны признавать итеп республиканский центр аша, алар азактан безнең үзәктә уже дальнейшем безнең ярдәм күрһәтә. Һәм аларга ярдәм күрһәтәһегез. Башлыса нинди ярдәм күрһәтәһегез? Элек инде без бүтән сәйтәдер, магазинга барып, продукты китереп, аптектан дару. Хәзер көннән көн социаль хезмәткәрләрнең эшләре авырая. Без күбрәк уходовый услугага безнең эшебез катламнырак була башлады. Чөнки бигрәк тә инвалидлар күбәя башлады. Яшьләр арасында да 40-50 яшьлек ирләр күбрәге, алар безнең ярдәмдә бик нык мөхтаҗлар. Кайсы берсе гаиләсеннән киткән, әти-әнисе белән генә яшәгән дә, алар мәрхүм булгач бер үзе кала. Балалары үсеп киткән тоже шушындый хәлләрдә, алар тоже безнең ярдәмдә мөхтаҗ. Тәгъзимә Мәхмүтовна, шулай итеп, бына һез бернисә шунда стереотиптарда атап үттегез. Ул да булһа социаль хезмәткәрнең эше, ул бары тик кибеткә йөрү, базарга йөрү һәм аптекага барып килү. Сынында һезгә бит бары тик олы яшьтәгеләр генә мөрәҗәгать итмәй. Безгә олы яшьтәге кешеләр генә мөрәҗәгать итми. Безгә хәзер мына озакы елларны күбрәк тә күп яшьләр мөрәҗәгать итә. Алар яшьли инвалид булып калганнар, гаиләсез үзләре генә, ата-әниләре үлеп киткән, мәрхүм булганнар. Шушының өчен алар безгә мөрәҗәгать итә. Шуннан безгә күп гаиләләр, күп балалы гаиләләр мөрәҗәгать итә. Безнең постановление буенча без аларны 3 яшькә чаклы карый, без ярдәм итәбез. Инәләре bizləri bilən заниматься итә, больницага барырга, безнең социаль хезмәткәрләре 2 сәгатькә якын алар белән утырып тора. Балаларны утырып тора, ярдәм итә. Гулять итәргә баралар, чөнки алар белән заниматься итәләр, или әкият укыйлар, менә шушылай бик тә аларның ярдәме социаль хезмәткәрләрнең андый гаиләләргә бик тә күп, бик рәхмәтлеләр. Әйтергә кирәк, социаль хезмәткәр үзенә күрә бер психолог та булырга тиеш, чөнки ул бәлки бала менән дә уртак тел табырга тиеш, өлкән яшьтәгенләй юата белергә тиеш, һәм яшьтәр менән дә эшләй белергә тиеш. Менә шушы балалар, алар 3 яшькә кадәр булса, калган балалар бездә менә бүгенге көнне 30 бала район буенча безнең ярдәм кулына мөхтаҗ, алар инвалидлар. Шушы бала, инвалид балалар белән без тоже ярдәм кулы сузабыз аларга. Алар гаиләле булһаламы? Алар гаиләдә булса да, потому что әниләренә кыен, аларга без уходовый услуги оказываем. Әсәйләргә ярдәм итәбез. Әсәйләргә ярдәм итәбез. Алар хит сүзләре, алар белән йортта булсалар да, без аларга ярдәм итәбез. Алар 18 яшькә кадәр, 18 яшьтән алар безнең кулга полностью кешеләр инде. Әниләре төшкә китәргә, алар уже признанные инвалиды, 1-2 группа күбесе менә шушлай безнең куллар инде. Әйтәм бит, менә яшьләр күбәйде хәзер олы кешеләргә караганда. Бу нимәгә бәйле? Ошо һуңгы еллардагы ситуацияга бәйлеме, пандемияга? Анысы гына түгел, бер яктан анысыдыр, аннан арсын без инде уйлыйбыз, безнең турыда күп сөйли башладылар. Без үзебездә беләләр, безне таныйлар, безгә күп мөрәҗәгать итәләр. Изгелеккә дип кенә килдегәник, изгелеккә генә дип, бүтән үзәкләр булса да Уфа шәһәрендә, алар без изгелек кулында, без әйтәбез, безнең территориальный апалар. Менә если безгә якын Советский, Ленинский районның олы кешеләре килсә, biz әйтәбез, biz sizгә барыбыз, раз siz безне генә телисез. То есть аларның тоже есть, хәзер без еще сертификатлар белән эшли башладык. Алар үзләре теләгәч, без аларга бер вакытта да отказ итәргә тиеш түгез, без тырышабыз, аларга тоже ярдәм кулы сузарга. Күпме кеше эшләй һезнең үзәктә? Безнең үзәктә 30 кеше, без көндә
Россия центр занятосында чыгарабыз үзебез, что безгә алар кирәк дип, социаль хезмәткәрләре безгә кирәк, зарплаталары аларның әз түгел, алар үзләре дә дополнительный платный услуга оказывать итәбез, безнең тарифлар бар, шушында утвержденный, шушының өчен эшләре кыйын булса да, безнең министерствода бик әйбәт итеп безгә ярдәм кулы сузалар, конференциялар эшлиләр. Ниндидер махсус белем кирәкме һеҙҙең хеҙмәткәрҙәргә? Махсус белем, без 2 елга, 3 елга бер үзебез өстеннән эшлибез, укыйбыз, усовершенствование үтәбез. Квалификация эшләйһегеҙ, демәк, уларга. Обязательно квалификация. Уходовые услугаларга обязательно дополнительно училище повышения квалификации медицинских работников үтәбез. Чөнки аларга анда ярдәм тоже кирәк социаль хезмәткәрләргә, үзләренә, чтобы они над собой работали дип куйык инде. Потому что без бик тату эшлибез лечебный учреждениялар белә районда гына түгел, шәһәрдәге. Сөнки бердән һеҙ инвалидтар менән эшләйһегеҙ, олы яшьтәгеләр менән эшләйһегеҙ. Был әлбиттә бик мөһим. Алар әйтәләр безгә, менә шушы адрес буенча шушы кешегә ярдәм кирәк. Менә инвалидность признали, пожалуйста, шунда барыгыз. Или біз әйтәбез, менә безнең әбиебез ауырып китте, или менә шушы балага ярдәм кирәк. Сез, пожалуйста, шушы адреска внимание обратите, вакыт тауып, зинһар өчен кирегез әле. Шушының өчен менә шушы межведомство взаимодействие дигәндә менә бүтән үзәкләр белән бергәләшеп рука об руку эшләгән, бик ярдәм кулы безгә, бик тә мохтаҗбыз үзебез дә, но в то же время бик положительный эффект бирәләр алар. Һеҙ яклаусы, һеҙ ярдамсы булып торағыз. Бына социаль хезмәткәрләрнең үзләренә ниндидер ярдам талап ителгән осрагы бармы? Сөнки төрле ситуацияларда калулар ихтимал социаль хезмәткәрләр. Шул ук күп катлы йорттар араһында йөргәндә подъездлар, караңгы подъездлар, я булмаһа шәхси йорттарда берәдәк эттәр һәм башка ситуациялар. Безнең социаль хезмәткәрләре бик тә үзләре дә теге внимательныйлар шушындыйлар инде. Бына безнең районның администрациясы этләр турында без аларга мөрәҗәгать итсәк, алар тут же безнең сигналга реагирует в обязательном порядке. Шуннан арсын, менә әле коронавирус вакытында без бит инде уже 2 ел эшләдек шушында. И һаман да теге һәр вакытта ким генә мөрәҗәгать итмәсен, нинди генә ярдәм кирәк безгә. Без һәр вакытта ярдәм кулы суздык. Но менә шушы коронавируслар белән эшләгәннәргә 7 социаль хезмәткәренә путевкалар бесплатно бирелде, Яктыкүл санаториясына бардылар кызларым. Дип әйтим инде, алар шушындый менә ягымны, уңганнар, кишелеклеләр, шундый кеше генә безнең системада эшли алалар. Именно берсе-берсеннән матурлар шушындый сөйләшә белергә кирәк, чөнки Нескә психолог булырга кирәк, шулай. Психолог одно еще менә беләсезме, үз балалары хачагында ата-анасын даже карамыйлар, сәлам да бирмиләр. Менә шушындый гаиләләр дә бар. Аннан безнең районда күбесенең балалары кайсысы за границей яши, кайсысы зур шәһәрләрдә моннан күчеп киткәннәр. И шушы балалар белән күнен атна сайын бер мәртәбә алар связьгә чыгалар, безнең кызлар белән хәлен белешәләр олыларның. То есть менә шушындый бердәмлектә генә көч бар диләр. Ана шу бердәм булып, бергәләшеп, менә шушы олы кешеләр белән дә, аның балалары белән дә, яшьләр белән дә эшләргә тырышабыз инде. Социаль хезмәткәрләрнең эшенең әһәмияте аерылса, бына пандемия осорында артты. Һеҙ табиптар менән типә-тиң, дип әйтәйек, беренче рәттәрдә эшләнегез. Бына был осор һеҙҙе нимәгә өйрәтте? Безнең кызларыбыз бу очырда иң беренче теге выходнойсыз бер эшләгәнбездер әле. Бына бу минем эшем түгел, вакытым юк дигән кеше булмады. Даже Учалы шәһәренә барып стационарда да эшләп кайттылар. Тәгъзимә Мәхмүтовна, бүген бөтә дөнья социаль хезмәт күрһәтүселәр көне. Бына ошо яһәттән үзегезнең һеҙ әйтмешләй кызларыгызга, хезмәткәрләрегезгә һәм гомумән республиканың социаль хезмәт ярдәм күрһәтүсе коллегаларыгызга нинди теләктәрегез булыр? Исәнлек, саулык, иң мөһиме бөтенебезгә дә бит инде бүгенге көндә исәнлек, саулык. Аннан тынычлык дөньябызда иң имен тыныч дөнья булсын. Шуннан арсын гаиләләрдә үзләренең балаларын үзләре кемнәр тапкан шулар үстерсен диләр бит инде. Безнең социаль хезмәтләре барысы да уже возрасталар, нәнәй бул, күбесе нәнәйләр бит инде, катын-кыз коллективы бит инде бүтән җирдә дә безнең республикада. И вообще иң мөһиме бу социаль хезмәткәрләре катын-кыз инде. Эшкә сорыйлар, ирләр дә килергә. Но безнең яңы хезмәткәрләр көтеп калаһыгыз, димәк, һеҙгә кәрәк улар. Без бүгенге көнне үзебезгә терәк булырлык яңы хезмәткәрләр көтеп калабыз. Курыкмасыннар, бу эш
бисмиллалы, иң мөһиме бу эшнең, наверное, кешегә кирәклеге. Мына шушы без кешегә кирәк дип көндә үзебезне тынычландырып, исәнлек теләп эшкә барабыз инде. Иң мөһиме шагыйрь әйтмешләй, кеше һәр вакыт кешеләргә кирәк булышлы. Әңгәмәгез өчен һеҙгә бик ҙур рәхмәт, уңыштар теләйбез. Һәм әлбиттә ҙур түҙемлек был эшегеҙҙә. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла Башҡортостан Республиканың изгелек халыҡҡа социаль ярҙам күрһәтеүҙәге директоры Тәғзимә Ғәбделвәлиева булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.